Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Тормыш дәфтәренә язып, кем куя сынауларны, ничек кенә шын итәргә, бәхет дип юрауларны. Әллә якыннар теләге языла микән шунда? Шиша алмаслык серләр бар без яшәгән җиһанда. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхмәтне аңламай, авырлыкны күрмичә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачы. Бүгенге тапшыру герое Каран кызыклы шәкерт. Район үзәгендә туып үскән, башкалабызда Казан егетләре төркемендә иҗат юлын дәвам иткән һәм заманында бар татар яшьләрен дөбер шатыр китереп, шул исемдәге төркемдә дискәтүкләрдә биютүче, матур көйләр иҗат итеп, һич кайчан гитарасын кулларыннан төшермәс талантлы кеше, күпләргә җырчы, башкаручы буларак таныш Илназар. Бүген ул безнең әңгәмәдәш. Исемнәре игә башлангач, шул ук хәрефтән башланган сүзләр әйдәп барган сорауларны юллык әле үзенә. Әйдәгез. Сәлам, Илназар. Сәлам. Сәлам, Михаил брат. Аллага шөкер, килеп җиттек. Рәхмәт кунакка килгәнегез өчен. Бик көттем сезне. Сораулар әзерләп килдек әле без сиңа. Бөтен сораулар без бирә торган бүген ига башлана торган булачак. Беренче сорау шундый: Илназарны илһамландырганы бу тормышта нәрсә икән? Илһамдыра мине семьям, әлбәттә, брат. Семьям, әлбәттә, дустым. Һәм инде мине илһамландырганы кигә салырлык сүзләр. Әле моннан тыш бит инде өйдә кызлар да бар кичкенә. Әлбәттә шулай. Бик шатланып без аны көттек, Камиләне. Илназар искитәрлек ниләр булдыра икән сәхнәдә? Гитарадан кала дигән. Әлбәттә, мәгънәле җырлар язу. Шулар белән мин кешене әйтик җәлеп итәм үземә. Тормышта? Тормышта мин инде көндә спортта. Шуның белән. Көн сайын спортзалга барасың. Көн сайын спортзалга барам, шуңа күрә 1 сәгать вакыт җитә. Инде барысын кешеләрдән дә шунда әйтәсем килә, көндә спорт белән бу яшьтә шөгыльләнү бик файдалы. Илназарга ничә яшь була инде безнең? 49, но 50 Алла бирсә ноябрьдә туа. Юбилеем Алла бирсә. Илназар үзенең иҗатында исләргә, чәчкәләрнекедәй исләргә түгел, хисләргә таянып шитә. Дөресме, ялгышмы? Дөрес, Альберт. Кар казыллары кебек улда, сулар күлләр ярата. Аккаш күлләренә барып, күңелләрен юата. Кояш белән уянады, кошлар белән серләшә. Мин дә аны якын күреп, аккошым дип эндәшәм. Күптән түгел, инде 27-нче үзе сайлап алган шигыренә көй язып, тагы бер матур җырын булдырган, дөньяга аңарчыда хайран гына моңлы иҗат җимешләре бүләк иткән талант иясе. Һәм киләчәккә дә үзенең җыр моңы ярдәмендә янәшәдәгеләргә бары тик яхшы кәеф, матур кичерешләр өләшергә омтылып яшәүче егеткә без быелысы 70 төрле, ну почти шул кадәр диюм, сораулар юллар. Бердән алып, 7-сенә тикне цифрларны кулланып, һәм үзебез өчен үзебез булдырган кагыйдәләргә дә таянып. Гадәттәгечә кыскасы, елмаеп һәм шаярып та урыны белән. Героебыз Афәрин һич дулкынланмый тапкыр гына җавапларын тотты. Беренче итеп, героебыздан беренче җыры хакында кызыксынабыз. Илназар, исеңә төшерә аласыңмы? Нинди беренче
жырны иҗат иткән. Гүзәлем дип атала җырым. Аны Резида Вәлиева дигән минем якташым язды сүзләрен. Инде мин шушы яшь чакта язган идем шуны. Шишмә жырын тыңлыйм, сине уйлыйм, сине уйла өзелә үзәгем. Ник килмисең һаман, мин бит сине көтәм. Кайларда син минем güzelim. Ник килмисең һаман, мин бит сине көтәм. Кайларда син минем, кайларда син минем güzelim. Biрлеләр турында сүз тотканда, Илназарның бердән-бире сөйгәне, балаларның әнисе һәм яраткан хәләл җефете хакында да әйтеп үтү урынлы булыр. Алсу исемен йөрткән әлеге Мөләйим ханым тумышы белән арчы якларыннан икәнлеге, һөнәре белеме буенча аның бухгалтер-экономист икәнлеге ачыкланды. Так что акча санарга кеше бар гаиләдә. Илназар, әйт әле, үзеңнең яраткан хатыныңа иркәм дип еш мәрҗәгать итәсеңме? Иркәм дип әйтүчеләргә күп беләм, но мин алай бетмим, мин җимешем диярем. Алла, җимеш күз алдына китерәсең, нинди күз алдына китерәсең? Өрүгә дә бар. Өйдән инде җимеш бар басса ул. Без гомер итәбез 20дән артык ел, 22 ел инде әйтик шулай. Шуңа күрә аңа бик рәхмәтле мин. Героебыз безнең арттан үзүк, икелене искә алып киләгән сөйләшүне дәвам итеп, без дә аңарга икелене үз иченә алган чираттагы берничә сорауларны юлладык. Илназар тарафыннан җиткереләчәк тапкыр һәм җайлы гына кабул ителердәй җавапларына ният кылып, һәм һич кенә дә ялгышмадык күрегез. Илназар икелеләр алайдым мәктәптә. Әлбәттә, безгә икелене һәрвакыт куя торганнар. Инде әйтик, икеле алмаган җегет булмый инде ул. Аның кызыгы шунда. Мен 5ләрдә алайык, 4ләрдә алайык идек, сүз юк инде. Мин әйтә алмыйм, что мин яхшы укыдым дип. Но мин тырыш идем барыбер да. Мин дә профессор күп алдым. Илназар икеленәме бер карар кабул иткәндә? Әллә инде кырт кисә беләме? Юк, анда икеленеп торулар юк бүгенге көндә. Если син максат куелган икән, аның өстендә, значит, алдан эшлә алырга кирәк икән, значит, мин аны эшлим, алам. Вот. Но баш белән кирәк. Әйтик, монда самолет алып бит инде, монда самолетка барам дип шап инде. Сен 40 кисәсең инде. Мен кисәм. Да, шундый кеше дә. Илназарның 200 кешеләргә карата булган мөнәсәбәте белән дә кызыксыныйк әле. 200 кеше инде ул аның белән вообще якында китерергә кирәкми ул кешеләрне. Ул син менән бүген это мошенники. Менә 200 кешеләр. Героебезнең тормыш юлларында сорашып белешкәннәреннән башка, икелеләр белән бәйле мәлләр дә җитәрлек икән. Менә мәсәлән, исемнәре 2 сүздән торган Дөбер Шатыр төркемендә чыгыш ясаган. Әсгать исемле егет белән дуэт буларак, димәк, икәү җырлап биеп, тыңлатканнар алар татарчасын кайчандыр яшьләргә дискәтүкләрдә. Әнә ничек, шәбит. Gitme süyü, gitme gelimden, yalnızlıkta mine taşlama. Güresinle yazının nazlavına, bardur gaylardan işip şatlana. Güresinle yazının nazlavına, bardur gaylarda nişik şatlana. Эшлеләргә килгәндә героебызга бәйләп бу санны да, аның кызык бу яктан да хайран бай 3 исемгә ия булган кеше икәнлеген белә алды. Әйдәгез, бергәләп саныйбыз. Паспорттагы исем-фамилиясе героебызның Илнар Хакимов күрегез. Мулла кушкан исем исә аның Илназ икән. Бабасы бик теләгән. Әлеге назлы исемне бирергә үзенә. Әмма документларны алыштырып тормадым. Аның мәшәкатьләре бик күп ди тапшыру герое. Һәм дөресен сөйли. Шулай бит. Илназар хәзер без мәрәҗәгать иткәнчә үзенә ул сәхнә өчен уйлап табылган тәхәлләсүн.
псевдоним икән лабаса. Бу исемне хәтта кайбер дусларым үз балаларына кушалар хәзер дип горурланып сүз тотты Илназар әңгәмә барышында. Дүртләргә килгәндә исәпләүне дәвам итеп, һәм героебызның язмыш тормышына күз атып, бу урында талантлының 4 соңгы арада дөнья күргән, һәр вакыттагыча мәгънәле һәм искитәрлек яңгырашлы көйгә салган җырларын искә алырга булдык без. Илназар, мин монда менә актарындым әле синең репертуарыңдамы? Анда сакла үзеңне дигән күкрәк асларындагы йөрәккә багышланган җырың да бар. Һәм бу җырга көй язганда син каян табыйм йөрәк сиңа дава дип иза чигәсең. Аян табыйм йөрәк, синең өчен дава. Соң Илназар, табиблар мин әйтәм, медицина инде күптән уйлап тапкан бит даваны. Аптекада руханәдә валидолы да, карвалолы да бихисап тулып ята. Ә героебыз минем аптырауга, йөрәкләргә дава булырдай, мөхәббәт хакындагы сүзен тотты. Матур, тамашачы күңелләренә үтеп керердәй җырын да кили. Аян табыйм йөрәк, синең өчен дава. Аян табыйм игән шифасын. Берек булмый күпме ömür yaşaysın, tağın küpme tağlar atasın. Мен яздым бик көчле җыр, менә туган тел. Менә җырлар өчен күп уже ничә еллар бара шул өчен. Туган тел, матур тел. Ә мин аңа яздым, брат, беләсеңме? Альтернатива яздым. Ey tatarım, ey milletim, ana dilim, күңел гөлем, мирас булып калган бабамнан. Шырлар аша урап кайтып, татлы бишек җыры белән кергән мин о газиз анамнан. Şəşək atsın күңел gülüm, dallı bulğan totar dilim. Bizdə jigər, güçlülər tulmadan. Biz bit birdəm güçlü xala, jitekləşən bir qadlar. Durmuş digər ay yollardan. Mən yaşar minem tatar dilim. Мен қалса бұл жердан соң көршілеріңе түгел. Бөтен татар халқы уянды болса керек. Я Аллаға, шулай болса ясын. Тағын бір актуаль жырың бар сенің. Ол теге махсус хәрби операция башланган. Мен сәхнәдә әле җырламыйм, мен эшләттем менә әле. Да инде концертында ала бирсә җырлаячакмын. Исән-сау бул әлим дип атала. Менә кайсы чырасың? Ватан чакыргач, барырга тиеш. Туган илебезне сакларга тиеш. Киләчәк өчен, тынычлык өчен, шәлләмәм әле үземнең көчем. Сау бул әлием, исән булып тор, туган өемә күңелем тартыр. Зинһар елама, сөт яшьләреңне, ышан тиздән улыңда кайтыр. Иң соңгы язган җырым Гөлфия Шакирова сүзләренә дуга кылайык дип атала. Менә Кылабызмы бүген дигәне? кылабыз. Ике кулны күтәреп, карап зәңгәр күкләргә, телек иман бәрәкәтене бирсен дип кешеләргә. Әй Аллаһым бер Аллам, бирсәң иде уңышына, син күрсәтмә бәндәләргә үлем белән сугышыны. Дуга кылайык, сорап Аллаһтан, дуга кылайык, яхшы уйларда
дүрт җырны тыңлап, дүрте белән саубуллашып бишләргә килгәндә, Илназарның матур гаиләсендә 5 кеше. Үзе, сөекле хатыны Алсу һәм аларның 3 балалары. 17 яшьлек Минтимер, 12 яшьлек Салават һәм әлегә нәни генә кызчык 2 яшын тудырып килүче Камилә барлыгын ассызлыклап үтәсе килә. Горурланып һәм сокланып та героебызның уңышларына бу өлкәдә дә. Кстати, тапшыру героеның паспортындагы исеме Илнардагы нар кушымчасы ут чәчәге дигән мәгънәне аңлата. Ә аның зур улы Минтимер һөнәре буенча шул ук ялкын утлар тирәсендә эш итүче, эретеп ябыштыручы, сварщик булырга җыена икән. Ә бу димәк, ул әтисе сымак бары тик инде туры мәгънәдә утларын да чәчәчәк, бар тирә-юньгә. Эш вазифаларын башкарган. Менә булайрак булса кирәк. Бүген бергәләп ялкын өләшүчеләрне чагыштыру мөмкинлеге бар, дуслар. Һәм тагы бер героебыз иҗаты белән бәйле әңгәмәләр барышында ачыкланган бишлеле күзәтү сезнең игътибарга. Алар бит күп түгел сиңа язышы, шагыйрьләр, шулай бит. Үз гырымда эшләдем 5 кеше белән. Әйтик, Гөлүсә Шахбан, Илвир Әхмәтова, әлегә кадәр эшлим Гөлүсә Шахбан белән бик матур җырлар яздыкларын тапшырдык. Бик матур да. Аңа рәхмәтле. Әле соңга адам белән эшләгән юк, бидем әле анда илһам килми минем өчен, миңа дигән шигырьләре. Гөлфия Шакирова, бүгенге көндә күп җырларның авторы ул, шагыйрәм. И Гөлнә Шәйхи, әле яшь җырчы, җырчы дип әйтәсем килә. Яшь журналист һәм яшь шагыйрә. Яшь алай карамасында аның сүзләре тоже мәгънәле, матур. Чираттагы алтыллар хакында сүз тотсак, биографиясенә таянып героебызның төпсенмичә генә Илнар Хәкимов дөньяга килгән җирлек Балташ нәкъ менә 6 хәрефтән торуын күзәтергә була. Туган як хакындагы талантлы героебыз башкаруында яңгыраган җырны тыңлый. Тәрәзәдән кояш көлә, бөтен җиргә нур бөркелә, минем кунакка кайтканны бөтен авыл белә. Күрше күрә хәл белергә, яңалыкларны сөйләргә, кызык чакларны сөйләшеп, тотынабыз гөлләргә. Ниһаять 7-гә якынаяп сөйләшкәнчә, төгәлләргә теләп санаулы сорауларны әйтемнәрдә искә алынгандай, булган героебызның 70 төрле һөнәре бармы икән дип кызыксындык без. Һәм аның белеме буенча мәдәният институтын тамамлавын, вокал буенча педагог, мугаллим булуын ачыкладык. Бу уңайдан махсус сорауларын да юллап үзенә. Әгәр дә сине педагог, мугаллим буларак мәктәпкә җибәрсәләр, син нинди билгеләр куя торган укытучы булыр идең? Сәләтенә карап. Исе сәләте бар икән, тырыша икән дә, мин сүздә юк, һаман 5 генә куя алмый. Ул самооценканы күтәрә, шуңа күрә булырга тиеш икелесе дә, өчесе дә, дөресе дә. Син җитди таләпчән укытучы булыр идеңме? Мин таләпчән булыр идем дә. Тагы героебызның профессиональ тормышында кайчандыр водитель, шофер, машина йөртүче һөнәре алып торганлыгы да билгеле булды. Ул руль артында башкарган җырдан күңелләр тулды. Дуслар китә, ышанычлысы калау, шын булмаган дуслык хисе, ул барыбер югала. Бүгенге көндә уңышлы җырчы булырга омтылып яшәүче талантлы егет язмышындагы башкалары хакында профессиональ мәгълүматларның аның сөйләп тормыйм хәзергә. Тапшырыбыз герой белән мин бик тә яраткан близ опрос, ягъни кыска сорауга кызу җавап уенында оештырырга теләдем. Илназар иртә торамы? Илназар һәр вакытта да иртә сәгать 6-да, Альберт дустым, иртән торга ияләнгән. Авылда көтү күп. Авылда көтү кумадык, авылым булмады, мин бит инде үзәктә яшәгән җигет, шуңа күрә барыбыр да әти-әни без инде ияләндергән, шулай 6-да торып, иртә ятырга. Илназарның и хәрфенә башланган исемнәргә ия булган дуслар күпме? И хәрфенә килгәндә бик күп дуслар, барысында санап бетереп булмый шулай инде. Алар минем өчен дус түгел, товарищ диярме әле. Шулай бит инде. Дус минем бер хатын гына. Мин шулай бит әле. Әлбәттә шулай да. Менә үскән саен, брат, беләсеңме, ничектер һаман бөтен киңәшләр, бөтен эшләр барбыр тормыш иптәшем белән эшләнә. Менә иң якын дустым мин шулай уйлыйм. И әти-әни бар. Менә башка шалмыш кеше юк. Илназарның ихтиязавр турында ишеткәне бармы?
Кайсы вакытларда яшәгән, кайларда яшәгән икән ул? Бу бит 1000 еллардан бит иншалла меңәр елдан да килгән җәнлекләр бит мен белмим. Ни? Безгә таныш динозаврларга хәтта яшәгән әйберләр акын. Әйе. Мәктәптә укытканнар инде, аларны таныштырдылар алар белән. Мамонтлар да бар еш, шуңа күрә ихтиязаврлар инде. Ярым якынгарак кайтып бер сорау бирәм. Илназарның авылда әтисеннән калган иш мотоциклы бармы? Әтисеннән калган иш мотоциклы без гады. Әти гады кеше булган, шофер гына булып эшләгән. Шуңа күрә акчасы булмаганда күрәсең иш мотоцикл алып калырга биләсәпитне алып бирделәр брат. Менә монысына шат рәхмәт аңа. Ансы өчен рәхмәт әти. Илназарга И хәрфенә башланган сорауларны яудыруны дәвам итәбез. Илназар икенде намазы хакында әсәрле икән. Әле аңа кайтып җитмәдек дип күрәсең, Альберт. Алла бирсә, ниятем бар уемда, әйме. Ансында өйрәнербез. Да, киләчәктә. Һәрбер кешегә үз вакытында бирәләр дип, шуңа күрә үз вакытында бирәләр безгә. Инде яшемдә бара, шуңа күрә иман миндә һәр вакытта да. Тормышның, яшәешнең кайсы гына өлкәсенә кагылма, Илназарның бу хакта инде сорау бирсәң, җавабы да, кайчагында исбатларга әйткән сүзләрен, хәтта җырлары да әзер. Тапшыруыбызның алдагы өлешендә игътибарыгызга их әрфен калдырып торып, безнең өчен шартлы бер кагыйдә булган бүгенгә артист егет белән әңгәмәнең иҗат, сәхнә, артистлар хакындагысын тәкъдим итәбез. Безнең заман кешеләре, тамашачылар, сине җыр өлкәсендә бер 15 еллык күргән һәм югалткан. Сәхнә генә минем өчен 15 ел ялдаймы, гомергә Гитараларны гомер эшләттең син. Гомер эшләтте, 15 ел эшләттем. Илназарның бер үзенә 4 гитарасы бар. Араларында мәшһүр Ринат Ибрагимов бүләк әйткәндә үзенә. Мин бик таләпчән сүзләргә эзләнәм, яхшы, матур сүзләр. Һәм матур сүзләр булганда гына матур көй языла һәм алар тапшырылачак кешенең күңеленә. Әле әйтә алмыйм. Мине дә сәхнә кабул итәр микән дигән уй тоже бар. Потому что без барыбыз да шушы халык йөрмәсә, шулай бит инде концертыңа, значит, син бер кемгә кирәк түгел. Мин көтелмәгән сораулар биргән тәмме. Менә ничек уйлыйсың? Татар концерты ничә сәгатьтән артык бармаска тиеш? Бүген көндә концертлар бара 2 сәгать ярым, кемнәргә 3 сәгать бара, кемнәргә 4 сәгать бара, шуңа инде. Менә миңа калса ул озынрак кебек. Озынрак, ия. Ну юк, яхшы булса, тыңларга була. Ашык, бик ашык кешегә бер вакытта да Йөрмисең кайшып? Кайшып, әйе. Шуңа күрә турыдан туры сөйләшәм, мине шуның өчен хөрмәт итәләр инде күрәсең. Менә без бүгін аңладык, син өскі этажда яшисең, иң өскі этажда. Бу бер төрле илһам бирәме? Җайлыракмы моннан тотып алырга, моңнарны һәм аларны салырга менә. Берәнди связь дип әйтим инде, бармы? Элемтәмендә. Юк, беренче связь юк. Ипотека алдык бу квартирабызны. 7нче этажда сатучы булды. Без мәйтәм, иптәшем кайтты, хатыныма, мәйтәм, кара, җылы этаж. Шулай өчен уйлыйсың бит инде. Матур квартира әйтәм, алабыз, алдык. Ни өстән күренү матуррак. Кыргызлары Чыгышлары каягына узмасын, гитарада уйнап җыр киләүче егетнең ут тирәли учак ягып су буйларындамы, мөхәббәтле мәдәният сарайлары, гади генә өйдә күркәм йортларда, яки түрәләр еш кына үз иткән биек һәм зур биналардамы уңыш көтә аны. Сиземләүем көчле, дөрес булса кирәк, дуслар. Сәбәбе моның гади. Ихлас җырлап, йөрәкләргә үтәр сүзен, моңын кирәгенчә дөрес сайлап, егетләрчә дәртле итеп көйләп, җайлап, уйнап кына сымак җиңел генә яулый белә Илназар бүгенге таләпчән тамашачы күңеле. Үткәннәр маңайга проста салса да, яшьлекләр еракта, укта калса да, гел сөеп яшасын бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан.
шушы матур җыр һәм музыкаль ноктада мин дә бүгенге тамашачы үзегез белән саубуллашып торам. Сау сәламәт, шат, күңелле булыгыз һәрчак. Урамда тәрәз артларында кар буранлы кыш әлегә, без хәзер инде сезгә дә якыннан таныш Илназар белән сагынып, җәйге яңгырларны искә алабыз. Гадиләрен түгел, ямьле җыры бүләк иткән рәхмәт яңгырлары. Бары матур уйлар гына булсын күңелдә. Жанам шулай булганга